Хәерле кич. 2022 елның июлендә Рәсәйнең барлык балаларын һәм яшьләрен берләштерергә тиешле яңа оешма Алдынгылар хәрәкәте Движение первых булдырылды. Бүгенге көндә әлеге хәрәкәт вәкилләре илнең барлык төбәкләрендә дә эш итә. Алдынгылар хәрәкәте мәгариф өлкәсеннән башлап спорт, фән, туризм, мәдәният, экология, патриотик тәрбия һәм башка бик күп юнәлешләрдәге проектларны үз эченә ала. Ниятләр зурдан, әмма яңа оешма моңа кадәр булган һәм әле дә эшләүче башка иҗтимагый хәрәкәтләрдән нәрсәсе белән аерылып тора икән соң. Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыр дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Бүген без Алдынгылар хәрәкәте турында сөйләшәчәкбез. Яңа хәрәкәт беренче адымнарын ясый башладымы, Тимур әфәнде? Беренче, икенче адымнарында бу юл зур булачак, Алла бирса, һәм аны дөрес итеп башлап җибәрергә кирәк. Чөнки ул яңа хәрәкәт һәм ул тәрбия эшендә барлык катнашкан кешеләрне, оешмаларны берләштерә торган менә шундый күренеш. Димәк, башка хәрәкәтләрне йота торган бер хәрәкәт булачакмы бу? Йота торган түгел. Ул яңа оешма һәм башкалары белән нәрсәсе белән аерыла. Аның табигате бөтенләй икенче төрле. Ул башка оешмалар өчен платформа була. Һәм монда барлык оешмалар берләшәләр, уртак кыйммәтләр нигезендә. Монда укытучылар, устазлар, монда әти-әниләр берләшмәләре дә, монда балалар үзләре иң беренчедән һәм беренче адымнарга килгәндә, ул әлбәттә устазлар һәм менә 2 атна элек Казанда без барлык районнардан 350 устазны җыйдык бергә. Ул мәктәптә, яшүсмерләр клубларында, яшьләр үзәкләрендә, колледжларда эшли торган педагоглар, укытучылар һәм алар балаларга шул оешмаларда, мәктәпләрдә булган балаларга ярдәм күрсәтергә тиешләр. Чөнки бу яшьләр оешмасы, балалар оешмасы, димәк төп кешеләр, ул әлбәттә безнең балаларыбыз һәм алар үзләре бу хәрәкәтне булдыралар, анда булган проектларны да, эшчәнлекне дә үзләре алып барачаклар. Устазларның, улларының төп роле аларга ярдәм күрсәтү. Менә шуңа күрә без устазлардан башладык. Әмәдәләки менә апрель айында космонавтика көнне без менә инде бүгенге көнне 159 клуб безнең булдырылган төрле оешмаларда, менә шул клубларның вәкилләрен дә күрербез. Менә 1000дән артык балалар бергә җыелышып, шул хәрәкәтнең бүгенгесен күрсәтерләр. Инде май ахырында, Алла бирса, 400дән артык клуб оешачак. Булай планнарыбыз зурдан, әлбәттә, бунда мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә эшләнә торган эш. Менә планнар турында әз генә соңрак сөйләшербез. Семен Петрович, сезгә сорау. Моңа кадәрлек Татарстаныбызда күпме хәрәкәт бар иде һәм ул хәрәкәтләр белән хәзер нәрсә булачак? Рәсәй күләмендәге зур киңәшмәдә Рәсәй Федерациясе мәгариф министрлыгы департаменты җитәкчесе Наталья Наумова бу Алдынгылар хәрәкәтенә моңа кадәр яшәп килгән оешмаларга да ярдәм күрсәтү максатын куйды. Менә ул дөрестән дә шулай. Бүгенге көнгә кадәр яшәп килгән оешмалар, алар Алдынгылар хәрәкәтенә коллектив әгъза булып керә алалар һәм керәчәкләр дә. Булардан тыш әле бала үзе генә дә шәхсән гариза язып оешмага килергә мөмкин. Оешмада шулай ук әле остазларның эшчәнлеге дә каралган. Белгәнебезчә, бүгенге көндә мәктәп ул балалар оешмасы өчен мәктәп кенә түгел, өстәмә белем бирү учреждениеларында балалар оешмалары өчен, яшәү өчен, алар эшчәнлекләрен дәвам итәр өчен иң кулай урын. Менә шуңа күрә Татарстан Республикасы мәгариф һәм министрлыгы Алдынгылар хәрәкәтен муниципаль берәмлекләрдә үстерү максатыннан бүгенге көндә 56 мәктәпне инде база мәктәбе буларак билгеләде. Тимур әфәнде, монда бераз аңлап бетерү өчен генә әйтәм, коллектив әгъзалар турында әйттегез сез. Миңа һәм Тимур әфәндегә яхшы таныш Сәләт оешмасын алабыз икән, мәсәлән. Димәк, Сәләт оешмасы коллектив әгъза буларак
үзенең бөтен кыйммәтләре белән, бөтен максатлары белән шушы алдынгылар хәрәкәтенә кушыла булып чыга. Ул үзе структура буларак саклана, ләкин алдынгылар хәрәкәтен ул куллана платформа буларак ниндидер проектларын дәвам итәр өчен, бюджет алыр өчен, әйтик, финанс мәсьәләләрен хәл итер өчен һәм шулай эшли торган була, бу күп оешмалардан тора торган була. Дөрес, шул яңа хәрәкәтнең бар үтәли принциплар, низамәтләр, үтәли кыйммәтләр. Алар менә шул оешманың уставында язылган. Һәм коллектив әгъзалар, алар шул оешмага кирип, аның бер вәкиле буларак, әлбәттә, кабул итәләр үзләренә дә менә шул принциплары. Әмма дә ләкин алар бу принциплар, бу низамәтләр, максатлар, алар әлбәттә тиңдәш шул ук сәләт хәрәкәте принциплары белән. Ләкин әлбәттә, менә һәр оешма ул аның үз сыйфатлары бар, үзенчәлекләре бар. Менә бу хәрәкәтнең төп эше ул шул оешмаларны берләштереп, бергәләшеп, яңа шул балалар оешмаларына яңа сулыш, яңа тәргиш бирү, яңа көч-куәт өстәү. Менә беләсезме, сәләтне искә алганбыз икән, тагын бер сорау бирәсе килә. Сезгә бик яхшы таныш кеше, Җәүдәт Сөләйманов. Үз вакытында сәләтне оештырганда, ул ничектер аерым бер дөнья иде һәм безгә мәктәп укучыларына шул аерым бер дөньяга эләгү зур бәхет иде. Үз вакытында. Хәзер бөтен мөмкинлекләр мәктәптә тудырылган. Килеп чыкмасмы, ничектер әйдәгез, барык, мәҗбүр итү булып чыкмасмы? Менә сезгә сорау бирик әле. Яшьләр килерме? Чөнки менә үземнән чыгып әйтә алам, мәктәптә оешкан әйбердән һәрвакыт качасы килә. Менә монда ничегрәк булыр икән? Менә безнең мәктәптә 2016 елдан бирле сәләт клубы эшләп килә. Мен шул сәләт белән барысы да аңлашыла. Сәләткә бөтен бала эләгергә тели иде. Менә шул бу яңа хәрәкәт турында ишеткәч, минем улым, яни анда ди шундый кызыклы яңа хәрәкәт, янда Тимур абый ди, шайтырып кызыгып нитте. Мин Тимурга да сорау бирдем. Безнең сәләт югалып калмасмысын? Менә безнең балалар хәзер шул яңа хәрәкәткә, алдынгылар хәрәкәтенә керсә дип сорау бирдем. Җавап алдым. Үземә канәгатьлек юк, кошмаслар дим, чөнки менә аларның үзләрен инициативасы. Мәҗбүр юк, мәҗбүр итү юк. Бөтенләй мәҗбүр итү юк. Менә без үзебезнең мәктәптә менә шул алдынгылар хәрәкәтенә заявканы бирдек. Инде хәзер көтәбез җавапны. Безнең оешты командабыз, ул укучылар. Мин инде остаз буларак алар белән эшлим. Һәм менә алар үз эшләрен башлап киттеләр. Классларда класс сәгатьләр уздыралар. Алар бу яңа хәрәкәт турында мәгълүмат бирәләр, чөнки балалар әле белмиләр бит инде. Кызыгып, мин үземдә кереп, аларның күзләре шундый шар булып тыңлап торалар. Асылы нәрсәдән гыйбарәт? Асылы, менә асылы берләшү. Менә безнең мәктәптә юнармида бар, юитларда бар, сәләттә бар, төрлеләр. Балаларны берәр чара уздырга булса, ул юнармида ул бала бирмиләр имеш инде. Менә минемчә инде, бу минем фикер. Оешканда алар бер хәрәкәт баллары. Юнарми булса да, сәләт булса да, алар бергә, бер команда белән эшләячәкләр. Монда остазлар турында сүз чыккач, сез дә оештыручы бит инде, ялгышмасам. Дөрестән дә хәрәкәтләр күп, оешмалар күп, барысы да кирәкле, барысы да тәрбия ягына караган, үсешкә дигән оешмалар. Бу вакытта остазларга ничек кирәк туры килер икән? Шул ук юнармияны да оешкан булса алып барырга кирәк, сәләт клубларында алып барырга кирәк. Сезгә артык эш өстәлгән кебек тоелмыймы бу очракта? Ресурс җитәме дип әйтүем инде вакыт ягыннан. Минем уйлавымча, бу артык эш түгел, киресенчә тәрбия эшенә уңай яктан зур өлеш кертәчәк һәм эшне җиңеләйтәчәк бер система. Мин үзем балалар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе буларак бу әйберне хуплыйм. Мин татар телендә белем бирүче лицейда эшлим һәм безнең инде 1996 елдан бирле анда ислах иҗтимагый балалар оешмасы эшләп бара. Һәм мин соңгы 2 ел дәвамында аны җитәклим. Әлбәттә, республика күләм, Россия күләм нәтиҗәләр бар, әмма без үзебезнең уставка нигезләнеп эшлибез. Үзебез эзләнәбез, конкурсларга, чараларга, үзебез материал җыябыз. Менә безнең өмметебез шундый,
менә бу алдынгылар хәрәкәте уңышлы эшләп барып, менә шушындай оешмаларны берләштереп, төгәл бер системага салып, методик материаллар булдырыр дип, һәм бу безнең әлбәттә эшне бик тә җиңеләйтер иде. Идея ул бик яхшы әйбер инде, әмма финанс яктан ниндер җәлеп итү яклары бармы? Шул остазларга финанс яктан ярдәм булачакмы сезгә? Ансы да әлбәттә табигаты буенча. Менә бу юлы федераль яктан зур ярдәм күрсәтелә менә шул оешмага карата. Беренчедән, яңа хәзер федераль закон бар. Нәкъ шушы оешма турында. Һәр регионга, һәр төбәккә бирелә өстәмә ставкалар. Татарстан Республикасына 130 ставка. Бу әлбәттә зур ярдәм. Чөнки бу ставка алар Казанда гына түгел. Бу ставка ул башка районнарга да җитәчәк. Демәк, һәрбер районда аның зурлыгына буйсынып, анда кайтачак ставкалар. 1-ме, 2-ме, 4. Бу бит өстәмә көч. Һәм шул кешеләр тәрбия эшен менә шул яңа хәрәкәт аша аны көчәйтер. Аннары яңа ставкалар киләчәк, менә 1 сентябрьдән башлап мәктәпләргә 734 ставка, бу айырым өстәмә ставкалар мәктәпләргә, һәм шул кеше ул нәкъ менә шул балалар оешмалары белән шөгыльләнә, эшли торган эшчәнлек өчен. Һәм әлбәттә монда уртак оешма хәзер бар, бу алдынгылар хәрәкәте. Шул яктан да бар ярдәм. Минемчә, бу зур ярдәм, һәм методик яктан да бу айрым эш, һәм хәзер безнең хәтта менә республика кысаларында, шул оешма кысаларында без яңа методик үзәк булдырдык. Һәм шул методик үзәккә керәләр белгечләр, мәгариф һәм фән министрлыгыннан. Менә методик үзәкләр һәм яшьләр әлеге хәрәкәткә ничек карый, моның турында без рекламадан сөйләшербез. Бездән аерылмагыз. ТН нуктасы студиясында яңа хәрәкәт, алдынгылар хәрәкәте турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Тапшыруыбызның беренче өлешендә оештыручылар турында, әлеге яңа оешманың максатлары турында, ул үз эшенә моңа кадәр булган иҗтимагый хәрәкәтләрне дә кертәчәге, һәм аларны берләштереп, үзенең эшчәнлеген көчәйтеп дәвам итәчәге турында әйттек. Шулай ук Тимур әфәнде әйтеп узды, мәктәпләргә яңа ставкалар кайтачагы турында да, дөрестән дә бүгенге көндә бигрәк тә авыл җирендәге мәктәпләргә кадрлар җитми, тәрбия эше җитеп бетми дигән вакытта бу шуннан да зур ярдәм булачак. Һәм методик үзәкләр турында ике сүзнең берендә без гел шул методикага кайтып калабыз. Ул нинди үзәк, кайда урнашачак, кыскача әйтеп булса? Ул безнең хәрәкәт кысаларында эшләячәк. Һәм шуннан да шул методик үзәк ул зур әһәмияткә ия. Чөнки тәрбия эше белән бик күп оешмалар шөгыльләнә, һәм иң беренчедән әлбәттә һәр мәктәп һәм һәр укытучы, аның бит төп эше акыл өйрәтү генә түгел, ул тәрбия бирү. Яшьләр эшләре министрлыгы, яшүсмерләр клублары, аннары мәдәният министрлыгы, театр, спектакль. Һәр беребез һәр яклап менә шул тәрбиягә карата яшьләребездә кыйммәтләр үстерүгә, әхлакый юнәлештә тәрбия алуга зур эш һәм зур игътибар бирә. Ләкин бу бит бала бер генә бит. Без аны бүлә алмыйбыз. Димәк, без уртаклашып, дөрес иттереп, 360 градус форматында аның өчен мөхит булдырырга тиешбез. Һәр беребез төрлечә, кемдер спектакль аша, кемдер клуб эше аша, кемдер мәктәп, колледж кысаларында. Шул методик үзәкнең төп эше ул ничек аны булдырырга дигән сорауга җавап табу һәм аннары тиешле форматта махсус курслар оештырып, квалификация үстерү курсларын оештырып, аны инде чынбарлыкка ашыру.
ул зур эш, әйткәнемчә. Һәм аның нәтиҗәсендер әйткәндә, без күрәчәкбез чын нәтиҗәсен бер 10 елдан соң гына. Бүгенге 1нче класс мәктәп укучылары унга күчкәндә һәм аның тәмин сыйфатын укытучы күрергә тиеш класста, әти-әнисе күрергә тиеш гаиләсендә. Киләчәк тормышында. Әлбәттә. Чөнки алар тулы циклны узган булачаклар инде. Тимур әфәнде, менә карап торам да, бик матур худи кигәнсез, яшьләр худи дип әйтәләрме аны? Менә сез кигәнсез кофта. Киемгә кызыгып үлә инде. Әйе, бу шулай ук алдынгылар хәрәкәтенең бер атрибутикасы. Әйе, атрибутика да булачак һәм Менә яшьләрдән сорыйк әле, сезнең шундый атрибутика бармы? Тимур абыегыздагы кебек. Әле юктыр. Әлегә юк. Әлегә юк. Әлегә бар атрибутика безнең яңа конкурста җиңгән катнашучыларның. Без бер шул смена кысаларында, теге импровизация форматында әйдәгез әле җыр конкурсын, безнең бит үз җырларыбыз да булырга тиеш. Менә сәләттә сыман, әйдәгез хәрәкәттә дә андый конкурслар, андый җырларны булдырыйк дип. Һәм 2 атна эчендә 10 яңа җыр булачак. Татар, рус, чуваш, мари, удмурт, төрлесе. Һәм менә 10 җыр килде. Менә тавыш бирү компаниясе аша төп иң көчле, иң матур җыр авторларына андай без худи атрибутиканы тапшырдык. Ә менә кем килә? Сез бу хәрәкәттә катнашасызмы? Ни өчен кирәк ул сезгә? Кайчан кирдегез? Нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Менә кайсыгыздан башлап әйтегез сездә. Мин бу хәрәкәттә беренче көннәреннән бирле инде. Элек мин Россия мәктәп укучылары хәрәкәтендә идем. Хәзер инде мин Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенә кирдем. Сайтында урнаштым һәм минем өчен бу хәрәкәт үземнең эштәге шәхесемне үстерер өчен, үз-үземне үстерер өчен, табыр өчен дип уйлыйм. Һәм бу хәрәкәт бик күп мөмкинчелекләр бирә, чөнки аңарда юнәлешләре дә бик күп. Элеккеге кебек түгел, монда бөтенләй бүтән булган көчеңне куеп, алга барырга була. Үзең өчен нинди кораллар, эш кораллары күрәсең алдынгылар хәрәкәтендә? Кайсы юнәлешенә кирип китеп, ниндидер проектлар ашамы ул, ниндидер сменаларга бару ашамы, нәрсә хисабына дип әйтик инде, гади итеп әйткәндә. Мин элек үземнең проектымны чынга ашырырга дип уйлаган идем, ләкин ул әле идея булып кына калды. Сменада Иволга исемле форумда мин беренче тапкыр ул проектны Тимур абыйга презентовать иткән идем. Һәм аның уйлары буенча мин ул проектны үзгәртергә булдым. Һәм ул ЮФЕС дип атала. Мин шул проектны культура һәм искусство юнәлешендә бу хәрәкәттә киләчәктә уже үстерәсем килә һәм чынга ашырасым. Димәк, синең фестиваль оештыру фикерең бар. Әйе. Арина, сездә? Без киләчәк балалар, лидерлар, үзебезнең центр идеясы творчества киләчәктә үзебезнең РДДМ клубын булдырдык һәм теркәлүздек. Нарысың без сайт аркылы төрле эшләр башкарабыз и РДДМ белән танышып барабыз. Сез бит инде яшьтәшләрегез белән дә аралашасыз, үзара сөйләшкәндә алдынгылар хәрәкәте турында нинди сүзләр йөрисең? Менә Тренд тамавыл әле белеп бетермиләр маны. Әйе. Яшьтәшләрегезне җәлеп итү. Безгә дип әйтмиләрме? Юк, әйтмиләр, алар наоборот әйтәләр. Нәрсә соң, мин тоже анда кирергә телимме? Нәрсә, сөйләле безгә, пожалуйста, вот шулай. Төрлесе бар. Мин әйтик, хәзер районнар буйлап йөрибез. Районнарда директорлар белән очрашабыз, яшьләр белән һәм төрлесе килә әлбәттә шул очрашуларга. Яшүсмер клубына кергәч, менә кем шул вакытта анда төрле юнәлешләр белән шөгыльләнә, алар белән аралашабыз. Әлбәттә, менә андый активлар бар, Аллага шөкер. Ләкин бу 10%. Күбесе әлбәттә әлегә белеп бетерми. Кемдер гомумән тиге иҗтимагый эшкә карата ничектер икләтә, карый. Шуның өчен шуны истә тотып, без беренче клубны ачып җибәрдек Экстрим паркта, урамда. Аның бу символ. Менә шундый неформаль оешмалар өчен бу бик шундый мөһим урын. Һәм алар анда бит экстремальщиклар, анда граффитистлар, музыкантлар. Һәм без анда хәзер клуб булдырдык. Һәм шул клуб вәкилләре
хәзер үзләре яңа менә экстрим фестиваль булдыруда катнашалар. Һәм Алла бирсә май аенда менә балалар өчен, яшүсмерләр өчен без бергә аларга ярдәм күрсәтеп, менә шундый зур хәтта федераль масштабта фестиваль җыен үткәрергә планлаштырабыз. Монда мохит сөйли белү дә бик зур роль уйный әлбәттә, кертеп җибәрү өчен, популярлаштыру өчен. Һәм барыбер дә нәрсә дип әйтсәләр дә, һаман да шул пионерлар, комсомоллар чорлары искә төшә. Аның асылы барыбер шул инде. Бу тәрбия дигәндә, мәгариф өлкәсендә эшлибез дигәндә асылы шул. Ләкин Семен әфәнде, бу очракта пионер булу һәм комсомол булу ул бит инде өстенлек, привилегия дип әйтегендәйме? Бу хәрәкәттә катнашу мәктәптә укыган дәврдә яки университетка укырга кергән дәврдә берәр төрле өстенлекләр бирергә мөмкинме тагын? Алдынгылар хәрәкәтендә аның ише өстенлекләр булырмы? Мин тәгаен генә әйтә алмыйм. Менә ул яшь армиячеләр хәрәкәтендә бар. Яшь армиячеләр хәрәкәтендә булган бала, әгәр дә ул белгәнемчә ГТО нормаларын тапшырып барса, аңа хәрби уку йортына кергәндә өстенлекләр каралган. Волонтер китабы бар. Шундый форматта, шулай ук хәзерге вакытта портфолио дигән яңа инструмент хәзер проектта, шул хәрәкәтнең. Һәм анда да активлыкка карата сиңа рейтинг әйтәсем килми, ләкин өстәмә баллар да бирәчәк. Ләкин бу максат булырга тиеш түгел. Һәм аның өчен хәрәкәткә бала барыбер бармас, катнашмас. Бу аның өчен махсус бонус ничектер. Һәм тагын нәрсә әйтәсем килә, ул активлар өчен генә түгел. Менә шул хәрәкәт ул һәр бала өчен бик мөһим мөхит. Юк, менә һәр бала да актив була алмый бит. Кайберсе үзенә ябылганрак. Менә алар белән ничек эшләргә җыенасыз? Аларга барырга. Менә әйтик, безнең проектларның берсе ул татарча әйткәндә лагерь нашего двора дигән проект шундый бар. Аның төп идеясы нәрсәдә? Менә 16-17 яшьтәге яшүсмерләр җәй көнне ишек алдына чыгып, анда булган барлык балалар өчен 4-5 сәгатьлек лагерь оештыралар. Уеннар уйныйлар алар белән. Менә кем тели, шул килә. Һәм алар шулай итеп таныша алалар хәрәкәт белән. Аннары мәктәпләренә кайтып, алар барыбер кызыксына башлыйлар. Абау, менә апа, абый безнең белән менә шундый уеннар уйнады. Ул бит шул хәрәкәт вәкиле. Минем дә аның кебек буласым килә. Аны ашыкмаска кирәк. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Менә аны ашыкмыйча гына эшләсәк, дөрес итеп үсеп чыгар. Аның табигаты шундый, ул сәләткә дә әлбәттә һәм башка оешмаларга ярдәм күрсәтәчәк. Мин сәлкеш һәм минем әйтик яңа алдынгылар хәрәкәтенең беренче дәрәҗә билгесе бар. Ул бит син әйдә сайла дигән сүз түгел, син кем юнармыймы син, форпост мәсьәләсе. Менә бик яхшы чагыштырдыгыз сәлкеш дибеме? Менә бу хәрәкәттәге вәкилләрне кем дип атаячаксыз? Әйдәгез, менә ачып җибәрик, игълан итәбез конкурс. Кемнең нинди идеялары бар? Хәзер Россия күләм форматында менә шундый идеяләр килә башлый. Менә бер идея бар иде, иптәш дигән сүз. Бик матур безнең татар телендә бар. Ул иптәш русча товарищ буламы? Менә әнигә менә әсәлкеш ничек була русча? Ул аны русчага тәрҗемә итү кирәк түгел, ул чөнки безнең комсомолец ничек була русча? Татарча. Ул бит уйлап чыгарган сүз. Бәлки менә шундый сүзне без уйлап чыгарсак, без түгел, балалар. Бәлки ул менә нәкъ туры килер дә һәм бер күпме елдан соң бик табигый нәрсә булыр. Әлбәттә, киләчәктә әле сөйләшер темалар күп булачак, һәм бу студиядә әле соңгы очрашуыбыз булмас дип уйлыйм. Алла бирсә, дәвамлы хәрәкәт булсын. Һәм иң мөһиме, алдынгылар хәрәкәтенең максатлары арасында Россия Федерациясендә яшәүче халыкларның төрлелеген саклау һәм аларның мәдәни, тарихи мирасын күтәрү, саклау турындагы сүзләр дә бар. Һәм бу хәрәкәт безнең җумһуриятебездә яшәүче халыкларга һәм аларның телләренә, мирасына да файдалы проектлар булдырсын иде дигән теләктә калабыз. Алдынгыларга уңышлар теләп калабыз. Шуннан да максатлар зурдан, аларны тормышка ашырга насыйп булсын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә бик зур.